Исәнмесез, тур эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина. Иң элек бүгенге тапшыруның төп темалары хакында. Балалар бакчада төркемешле градусник ватканнар, тик бу хакта ата-аналарга гына хәбәр итүче булмаган. Ризасыз ата-аналар хәзер прокуратурага мөрәҗәгать итте. Урында Ләйсән Ханова булып кайтты. Отпашында машинада акчалар калдырмый. Һәм дөрес эшли, автомобиль хуҗаларының соксызлыгы аркасында ел сайын урлашулар арта. Елдан ел күбрәк артистлар киләләр, үзләренең катнашу теләген белдерәләр. Башкортстан һәм Татарстан сәнгать осталары Чаллыда, Уфа Казан еллары җыр фестивале тугандаш халыкларны берләштерә. Күңелдә кунакта Сәйдә Мөхәммәтҗанова һәм Илмира Калимуллина. Голос проекты финалчылары радио тыңлаучылар сорауларына җавап бирде. Балалар сәламәтлеге өчен төрек көмеш парлары никадәр куркыныч. Собилары 86-нчы санлы электроник балалар бакчасына йөрүче ата-аналар хәзер әлеге сорауга җавап эзләү белән мәшгуль. Февраль ахырында кечкенәләр төркемендә гадәттән тыш хәл килеп чыга. Балалар төрек көмешле градусникларны вата. Ни сәбәпледер тәрбияче әлеге хәлне күрми. Нәтиҗә куанычлы түгел. Ата-аналар сүзләренә караганда, собилар төрек көмеш парлары белән агуланган. Бүген алар әлеге факт буенча тикшерү үткәрүне сорап прокуратурага мөрәҗәгать итте. Гадәттән тыш хәл биредә 86-нчы санлы электроник бала үстерү үзәгендә була. Сабыйлар төркемешле градусникны ваталар һәм аның белән уйныйлар, бүлмә буйлап тараталар һәм бу хәл турында бар тик кич белән генә билгеле була. Ата-аналар сүзләренә караганда, иң беренче булып баласын алырга килгән әни кеше чаң кага. Бу кичке 4 тирәсе була. Шунда ук бүлмәләрне җилләтә башлыйлар. Баласларны җыеп алалар, тик эш узган. Төркемешле градусниклар белән уйнап йөргән 4 яшьлек балаларның берничәсендә бер төрле симптомнар күзәтелә. Температуралары күтәрелә, алар кыса башлый, эшләре китә. Bir kim de şaltıratmadı, bir kim de haber etmedi, hallerimiz de soramadı. Tik soradılar gına koya yatasız. Bizne bir больницага жаткыздылар onları. 39 температура bilen. И нинди анализлар сдавать итәсез дип сорадылар. И кайчан әзер була. Зыян күрүчеләр арасында Евгений Васильевның да улы бар. Ата кеше сүзләренә караганда, дәүләт медицина учреждениеләрендә балаларның төркемеш парлары белән агулану мөмкинлеген танырга теләмәгәннәр. Звонили в скорую помощь в тот же день. Ашыгыч ярдәмгә шалтыраттык шул ук көнне. Бу факт турында әйттек, балаларның температурасы күтәрелде, градусникларны ватканнар, билгеләр бер төрле дидек. Ә ашыгыч ярдәмдә безгә ОРЗ яки ОРВИ билгеләре сездә баш катырмагыз диделәр. Ата-аналар әйтүенчә, алар шәхси клиникада анализлар биргән. Кайбер балаларда төркемеш тиешле нормадан артык, тик балаларның бакчада агулану фактын беркем дә танырга теләми. Буквально сегодня я пошла. Бүген мин полициягә бардым. Анда инде 2 мартта ук эшне архивка җибәрделәр, турында карар чыгарылган. Беркем берни тикшермәячәк дигән сүз. Бу бит эшкә җавапсыз карау минемчә. Электроник балалар бакчасында исә барысы да гадәттәгечә. Балалар бакчага йөри, мөдир киңәшмәдә диделәр безгә. Градусникларны шунда ук алыштырырга вәгъдә иткән булсалар да, әле бирдә һаман да төркемешледән файдаланалар. Чөнки акча күчмәгән. Ә инде балаларга бернинди зыян да килмәгән дигән фикердә хезмәткәр. У нас санэпидстанция, у нас замер сделали, все сделали. Санэпидстанция была, и ничего не подтвердилось, ни один факт. Шәһәрнең мәктәпкәчә белем бирү идарәсендә хәлгә рәсми аңлатма бирмәделәр. Тикшерүләр узды инде, барысы да нормада диделәр безгә анда. Ата-аналар моның белән килешми. Бакчада балалар иминлеге беренче урында булырга тиеш иде. Әмма бу очракта киресе килеп чыга. Озак еллар медицина тармагында эшләүче табиб Юлий Бунов әйтүенчә, төркемеш парлары белән агулану вакытлар узганнан соң да тискәре нәтиҗәләргә китергә мөмкин. Самое неприятное. Төркемеш организмнан бик авыр чыгарыла. Ул озак вакытка организм функцияләрен бузарга мөмкин. Нәтиҗәдә йөрәк эшчәнлегенә зыян килә, бавыр, бөерләр зарарлана. Бу соңракта күренергә бик мөмкин. Ата-аналар фактны йомып калырга җыенмый. Алар бүген дөрестлек эзләп прокуратурага мөрәҗәгать итте. Без вакыйганы алга таба да күзәтеп барачакбыз. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Яз җиткәч, кече суднолар буенча дәүләт инспекциясе хезмәткәрләренең эше берме-бер артты. Көндез һава торышы җылыта, шәһәр урамнарында да, елга-күлләрдә дә боз һәм кар эри. Каманың түбән биефында боз калынлыгы югара башлады. Инспекторлар балыкчыларны тагын бер кат сак булырга чакыра. Каманың түбән биефында боз калынлыгы 20-25 сантиметрга калган. Балыкчыларга бозга чыгудан тыелып торырга киңәш итсәләр дә, тыңламыйлар ди инспекторлар. Аеруча түбән Кама гидроэлектростанция тирәсендә куркыныч. Һава торышы тутырыксыз булу сәбәпле боз нык түгел. Балыкчыларга
Без бер үзләрен генә чыкмасын, иптәшләре белән 1-2 кеше, чтобы су астына төшерлек булса, чтобы бер-берсенә булышлык булсын. Минзәлә районында урнашкан Мәлкен авылы балыкчыларның яраткан урыны. Бирегә Башкортстан, Удмуртия якларыннан да киләләр. Шуңа күрә бу ялларда биредә кизү торачаклар. Анда, безнең чыгачак Хивус-6, бу су өстендә дә, боз өстендә дә йөри торган вездеход, 2 коткаручы белән һәм оештырачаклар анда барлык коткару эшләрен. Коткаручылар шәһәрдә дә кизү торачак, һәр сменага 4-5 кеше билгеләнгән. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Эш автомобиль маркасында түгел, коракларны гадәттә машина салонындагы кыйммәтле әйберләр кызыксындыра. Күп очракта алар антирадарлар, видеотиркәгечләр һәм магнитолаларга кызыга. Машина хуҗалары аларны салонда калдыручан, ә инде җинаятьчеләр җиңел табыш яныннан тыныч кына узып китә алмый. Бүген бу хакта Ичке эшләр идарәсендә узган брифингта сөйләштеләр. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Машиналарны һәр вакыт урлыйлар, тик аның ысуллары гына арта. Алар хакында бүген брифингта сөйләделәр. Шушы көннәрдә генә полициянең кизү бүлегенә аноним шалтырату кабул ителә. Шәһәрдәш машина талау очрагы турында хәбәр итә. Был на место направлен экипаж. Урынга шунда ук экипаж җибәрелде. Алар 36-нчы комплекста яшәүче 2 яшүсмерне тоткарлады. Хәзер бу очрак буенча җинаять эше кузгатылды. Еш кына мөлкәтләреннән колак кагуда хуҗалар үзләре дә гаепле. Күпләр автомобильләрен сакланмый торган урынга куя. Салонда сумка һәм башка кыйммәтле әйберләрен калдыра. Быел балалар бакчасы яннарыннан машиналар урлау очраклары да арткан. Еш кына ата-аналар ашыгычлык белән салонны бикләргә оныта. Без машина йөртүчеләрдән үз мөлкәтләрен ничек саклаулары хакында сораштык. Беркайчан да машинада акчалар калдырмыйм. Документларны машинага калдырырга ярамый. Урлыйлар. Безнең дворда тоже урлаганнар машинаны. Так что калдырмаска лучше. Хокук сакчылары сүзләренә караганда машина урлау очраклары 2015 елдагыча. Бу вакытта узган ел 78 очрак теркәлгән булса, быел бу сан 76-ны тәшкил итә. Эсен Ханова, Елена Камалова, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллыда наркополицейскийлар 3 килограммнан артык наркотиклар партиясен кулланучыга җиткермичә калды. Бу синтетик наркотиклардан 60 килограммга якын синтетик тарту матдәсе җитештереп булыр иде. Әлеге наркотиклар 24 миллион сумга бәйләнә. Аларны интернет шелтәрләре аша кайтартканнар. В полимерном пакете находится вещество, порошкообразное вещество белого цвета, рассыпчатое. Наркотиклар әйләнешен контрольда тоту идарәсе белгечләре 3 килограммга якын наркотик матдәне фатирдан таба. Сатучылар синтетик порошокны кирю машинасына, диван һәм кәнәфи эчләренә яшерә. Наркотиклар дозаларга бүленеп машиналарында да яшерелгән була. В результате задержания во время обыска Берсенең автомобиленнән 30 дозага җитәрлек синтетик матдә таптылар. Арендага алып яшәгән фатирда эзләү барышында 3 килограммнан артык наркотик матдә алынды. Наркотик таратуда 2 ир-ат гаепләнә, алар үзләре синтетик порошокны кулланмый. Моңа кадәр административ һәм җинаять җаваплылыгына тартылмаганнар. задержанные лица – это двое безработных граждан. 24 һәм 26 яшьтә 2 эшсез ир-ат кулга алынды. Алар Чаллыга 2нче төбәктән килгән. Максатлары шәһәрдә наркотик матдәләр тарату булган. Әмма полиция хезмәте аларның эзенә тиз төште. Хәзер зур күләмдә наркотик матдәләр тараткан өчен бу ир-атларны җинаять җаваплылыгына тарттылар. Моның өчен 20 елга кадәр иректән мәхрүм итү яный. Гүзәл Шихапова, яңалыклар. Бүген наркотиклар әйләнешен контрольда тоту идарәсе һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Бу хезмәт Владимир Путин карары нигезендә 2003 елдан бирле эшли. Кыска вакыт эчендә идарә наркотиклар әйләнешен контрольда тотуда югары нәтиҗәләргә иреште. Исегезгә төшерәбез, идарәдә тәүлек дәвамында кайнар элемтә телефоны эшли. Наркотиклар белән бәйле мәгълүматны аноним рәвештә калдырырга мөмкин. Елдан-ел күбрәк артистлар киләләр, үзләренең катнашу теләген белдерәләр. Башкортстан һәм Татарстан сәнгать осталары Чаллыда Уфа Казан юллары җыр фестивале тугандаш халыкларны берләштерә. Күңелдә кунакта Сәйдә Мөхәммәтҗанова һәм Илмира Калимуллина. Голос проекты финалчылары радио тыңлаучылар сорауларына җавап бирде. Без бит якын тузлар, шулаймы? Әлбәттә, иртәнге ашка без алыштыргысыз. Гадәттә мой сөйләшми. Эссында бар да мөмкин. 180 граммлы вкусняев оладуга акмае нибары 49 сум 90 тиен. Бары 8 марттан 14-нә кадәр генә.
Внимание, садоводы! Уникальная мини-теплица заменяет дорогие теплицы из поликарбоната. Стоит в 5 раз дешевле. Выставка продажи 12 марта с 9 до 15. Центральный шахматно-шашечный клуб. По просьбам жителей с 12 по 17 марта в КДК КАМАЗ пройдут лекции народного целителя Хусаина Табиба. В рамках мероприятия состоится выставка продажи наборов трав, фитосборов и продуктов пчеловодства из Башкирии. Начало в 13 часов. Вход свободный. Узнавая о наших ценах, взлетает от радости. Квартиры в жилом комплексе «Крылатый» от 1 600 000 рублей. Сдача в марте. 78 24 32. Сіз яңалықтар тапшырын қарайсыз һәм біз дәвам итәбез. Узган ел мәдәният тормышында бөек ватан сугышы тәмамлануга 70, шәһәргә 85 ел тулу һәм башка дистәләгән чаралар белән истә калды. Бүген балалар сәнгать мәктәбендә 2015 елда мәдәният өлкәсенә караган эш нәтиҗәләренә йомгак ясалды. Узган ел меңнәрчә күргәзмәләрне, җыр һәм театральләштерелгән тамашаларны ярты миллион шәһәрдәш караган. Шалы театрлары Чехия, Казахстан һәм Кыргызстан кебек театр фестивальләрендә катнашкан. Уңышлар да шактый. Мәсәлән, Кроличья нора спектакле хәтта 2 иң яхшы режиссура һәм иң яхшы хатын-кыз роле өчен премияләренә лаек булган. Шулай да мәдәниятта барысы да алда гөл түгел, авырлыклар да бар. Шәһәр мәдәният идарәсе җитәкчесе белдерүенчә, материал һәм техник база ягы бик нык аксый. Мәдәният биналарын ныгыту һәм капиталь ремонтлау өчен бюджеттан финанслар каралмаган. Инженер коммуникацияләре тузган хәлдә. Шулай да проблемалар булга карамастан, мәдәният өлкәсендәге уңышлар буенча республика күләмендә чаллы алдынгылар рәтендә. Выступление ваших детей на созвездие. Йылдызлык бәйгесе булсынмы, яисә мәдәният учреждениялары эшеме, барысы да тәртиптә, алдынгы рәттә. Чаллылар чыгышы икән, димәк, кызыклы, мавыктыргыч, заманча булачак. Әйтмичә китә алмыйм, кайбер моментларда сез чыннан да бөтен республикага үрнәк. Картиналар галереясында яңа күргәзмә ачылды. Биредә Лилия Мустафина Хаҗиеваның эшләре урнаштырылган. Рәссам балалар рәсем мәктәбендә эшли, ул төрле темаларга иҗат итә. Аның эшләре арасында портрет, пейзаж, натюрмортлар да бар. Күргәзмә 10 көн дәвам итәчәк. Безнең хәбәрчебез Лилия Муртазина Хаҗиеваның эшләрен беренчеләрдән булып күреп кайтты. Лилия Мустафина Хаҗиева күпчелек акварель белән эшли, ул рәсемнәрне юеш эслектә ясый. Акварель хатын-кыз кебек дирәсәм, көтмәгәндә генә композиция үзгәрергә мөмкин. Вроде делаешь так, а получается результат... Бер төрле уйлыйсың, ә нәтиҗәдә бөтенләй башка картина килеп чыга. Мин шундый тәҗрибәләр уздырырга яратам. Төрле ысуллар кулланам. Юеш эслектә катлаулы композициялар тудырасы килә. Хыялым Алабугага багышланган картиналар сериясын булдыру. Автоград исемен алган чалыны сүрәтләү өчен башка төрле буяулар кирәк дирәсәм. Акварель күбрәк табигатьне сүрәтләгәндә, әкияти, милли образлар тудырганда кулланыла. Мисал өчен бер картинасында буяулар ярдәмендә Лилия Муртазина Хаҗиева үзләренең бакчасын сүрәтләгән. Рәссамның кызы 8 яшьлек Наира бураны шундук танып алдым ди. Вот я только что смотрела мамину картину «Дачу». Әле генә әнинең дача картинасын карадым. Барысы да тормыштагы кебек. Бакчада да шундый ук чиләк тора, алмагачлар да нәкъ шундый. Мондый мисаллар шактый. Хәзер Наира үзе дә картиналар яза башлаган. Әнисе кайчакта ул миннән дә матуррак ясый ди. Киләчәктә Лилия Муртазина Хаҗиева күргәзмәсендә Наираның эшләрендә урнаштырырга телиләр. Гүзәл Шахапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Башкортостан, Мәскәү, Казан җырчылары бер сәхнәдә. Нәсифә Хадырова, Искәндәр Биктахиров, Закир Шахбан, Гүзәлия барысы 15 җырчы. Уфа-Казан юллары дип исемләнгән әлеге фестиваль Чаллыда 3нче елын уза. Тугандаш Татарстан һәм Башкортостан республикаларының дуслык концерты 2 көн дәвамында барачак. Әлеге минутларда ул КАМАЗ мәдәният сараенда уза. Хәбәрчебез Илсия Валиуллина концерт алдыннан репетициядә булып артистлар белән аралашып кайтты. Сәхнәдә репетиция Уфа-Казан юллары дип исемләнгән фестивальгә Мәскәүдән, Казаннан һәм күрше Башкортстаннан 15 җырчы килде. Тугандаш республикалар бер сәхнәдә милли моңнар суза. Бу бит бер уйласаң, безнеңчә әйткәндә простой солянка түгел, күңел ачу түгел. Мин һәрбер сезонда да катнаштым. Шунысы белән шушы фестиваль аерылып тора, ул ике безнең тугандаш республика, ике халыкның дуслыгын ныгытуда бик күп көч салына. Әлеге фестивальне оештыручы Равил Галиев Чаллы халкына 2 көн дәвамында чын милли моңнарны тыңлаттырасым килде диде. Быел 3нче тапкыр уза, Аллага шөкер. Елдан ел
Күбрәк артистлар киләләр, үзләренең катнашу теләген белдерәләр. Монда музыкантлар да шулай ук, җырчылар гына түгел, виртуоз музыкантлар үзләренең талантларын, үзләренең чыгышларын безнең тамашачыларыбызга тәкъдим итәләр инде. Элегрәк елларда бу дәүләт тарафыннан үткәрелә торган иде. Мәсәлән, Татарстан, Башкортстан республикаларының әдәбият сәнгать көннәре дип зур күләмдә үтә торган иде. Башкорт белән татар арасы, икесе бер ата баласы, икесе бер юлдан барасы, менә шундый алар арасы. Әлеге уен коралында скрипка, гитара репертуарларында уйнап була. Борынгы инструментны яңадан тергезәбез ди Сәйдәш Сәнбаев. Ул фестивальдә беренче тапкыр катнаша. Минем кулда башкорт халык коралы, думбра дип атала. Икенче халыклардан аерылып тора, ни бит инде. Казакларны ике кыл менә күрдем, Казанда бар, Казанда да ике кыллы, башкортлар өч кыллы. Өч кыллы булгач байрак дип әйтәсем килә. Репертуар киңрәк уйнап була. Әлеге бүлмәдә кызлар гына. Алар сәхнәгә чыгар алдына чәч ясау, күлмәкләр әзерләү белән мәшгуль. Җиле булам, нуры булам, яныңа ағылам, минем соң кемем бар, югалтмай сагынган. Шалада бик сирәк булам. Шуңа күрә бу чарага шатланып, бик сөенеп килдем. Ике тугандаш халыкны берләштерүче Уфа-Казан юллары фестивале көзен Башкортстанда үтәчәк. Әлеге очрашуны артистлар, тамашачылар да зарыгып көтә. Бүген ул КамАЗ мәдәният сараенда бара. Әнгам ага Атнабаевның бик матур бер сүзләре бар. Миңа бүләк иткән китабында ул булай дип язган. Гомер кыска үтә китә, дус булуга ни җитә. Илсия Валиуллина, Алексей Иванов, яңалыклар. Шалыда бүген беренче каналда булган «Голос» проекты финалчылары Эльмира Калимуллина һәм Сәйдә Мөхәммәтҗановлар чыгыш ясый. Тамаша Сара Садыхова исемендәге концертлар залында үтә. Аңа кадәр халык җырларын башкаручы кызлар Күңел радиосында кунакта булды. Алып баручы Гөлия Хайдарова җырчыларның алдагы максатлары белән кызыксынды. Сүз күбрәк халык җырлары турында барды. Кызлар турыдан-туры эфирда тамашачылар белән телефоннан аралашты. Сорауларга җавап биреп кенә калмадылар, җыр моңнарын да бүләк иттеләр. Ağlar eken dostlar, sügen yarını satu, dağda var sağınıp kütüve. Голос проекттан соң миңа бик зур бүләк бирделәр. Мин хәзер инде Татарстанның атказанган артисткасы булам. Ул бик катлаулы эш, бик минем өченчә миңа аванс итеп бирделәр. Һәм минем эшем хәзер иң мөһим эшем татар халык җырларын, татар халыкның иҗатын икенче халык ара дәрәҗәгә күтәрергә. Күбесенчә иске татар халык җырлары онытылган инде. Алар бик матур онытылган җырлар. Хәзер без тырышабыз. Мин инде тырышам чыгарырга аларны тамашачыларга зур сәхнәгә чыгарырга, башкарырга. Шолы хоккей клубы Әлмәтнең Спутник командасына каршы уйнады. Матч безнең шәһәрдә Боз районында үтте. Беренче алканы хуҗалар 9-нчы минутта кертте. Уен барышында бу беренче һәм соңгы гол булды. Шулай да спортчылар һәм җанатарлар өчен уен барышында борчылырга туры килде. Спутникка хәзер Төбәкләр кубогы сериясендә җиңү өчен бер яхшы уен җитә. Әмма Шолы командасы уенчыларының җиңелергә хакы юк. Бүген көндәшләр Шолы бозында кабат ошырышачак. Яңалыклар белән сез шулай ук tvchilny.ru сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендә рәсми төркемебездә дә таныша аласыз. Күңелле яллар теләп мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.